Бүткіл сәғат олғарда шәр 1, 2, 3, 4, әйді дәріске. Соберемся вместе, мы друзья. Будем поусерднее даже муравья. Тик-так, часики идут. Раз, два, три, 4 на урок зовут. Тезірек жиылықта дуслар бірге. Үйрәнейік тотар тілін әйді. Selam dostlarım, көңіллі һәм қызықлы дәрістерimiz devam итә. Алихан, Сüleyman, siz әзірме? Әйе. Үйрәнгән хәрефләрне хәтерлисезме әле? Әйе. Хәзер тикшереп карыйм. Мин сезгә хәрефләрне күрсәтәм, ә сез ул хәрефкә башлаган сүзләрне әйтергә тиеш буласыз. Дуслар, сез дә кушылыгыз, ярыймы? İxtibar ekranға. Малайлар, bu нинди хәреф? Дөрес, әхәр сүз уйлап табыгыз. Әкәм, дүкән. Әйе, Сüleyman, biraz гына яңлыштың. Әкәм, төкәм дип әйтергә кирәк. Алихан, син нинди сүз уйлап таптың? Әфлисун. Bu нинди хәреф? Үлә. Нинди сүз уйлап таптың? Лимон. Дөрес, алдагы хәрефне Алихан әйтә. Bu Т хәрефе. Нинди сүз уйлап таптың? Туп. Аманысы нинди хәреф микән? И. Имән. Дөрес, бик матур сүз. Bu хәрефне кем хәтерли? М хәрефе. Машина. Дөрес, Сüleyman. Алихан, һәр синең чират. Bu хәрефне беләсең инде? Беләм инде. А хәрефе. Алма. Һәм соңгы хәреф? У хәрефе. Урман. Булдырдыгыз. Әфәрин. Хәзер уйныйбыз. Үйрәнейік тотар тілін әйді. Мин сезгә авазлар әйтәчәкмен. Сез сузык аваз булса, җырчыга әйләнәсез. Тартык аваз ишетсәгез, кул белән авызны капырга кирәк. Чөнки тартык авазларны әйткәндә киртәләр ышырый. Малайлар, басыгыз һәм игътибар белән тыңлагыз. Хәзер тизрәк әйтәм, игътибарырак булыгыз. Т, И, Ма. Кара әле, сезне алдап та булмый. Тагын тыңлагыз. А, Т, У, Бигрәк акыллы укучыларсыз. Утырыгыз. Алдагы биремне тыңлагыз, дуслар. Рәсемгә карагыз әле. Поезд ничек кычкыра икән? Мин беләм. Ту. Сüleyman, сыер ничек мөгри? Му. Алихан, әйшәк ничек кычкыра? И-а. Дөрес, Алихан, булдырдың. Сüleyman, бүре ничек улый? Бик дөрес. Әфәрин, дуслар. Карагыз әле, малай ничек кычкыра икән? Ул адаскан. Ау кычкыра. Шәп, дуслар, сез өлгердегезме? Безгә кушылып укый алдыгызмы? Искә төшерәм, бу биремнәрне сез Шаян ТВ сайтыннан таба аласыз. Һәм яңадан эшли аласыз. Кабатлау беркемгә дә кумаша алмый. Без дәресебезне дәвам итәбез. Үйрәнейік тотар тілін әйді. Дуслар, бергәләп укыйбыз. Алихан, синнән башлыйбыз. А. Сüleyman, син укыйсың. Ут. Ит. Булдырдың, Алихан. Сüleyman, синең чират. Туа. Алихан, әйдә син. Ту. Сüleyman дәвам итә. Тату. Тату, нинди матур сүз. Дус яшәүне аңлата. Алихан, синең чират. Ти. Булдырдың.
Алдағы сүзні оқимыз. Тау. Дұрыс, малайлар. Алихан, бұл сөзні де оқалы. Әти. Әти, бик матур сөз. Мен сізге тағында қаплаулы бірім әзірледім. Әйдәгіз оқып қарайық. Алихан, сен башлайсың. Әти, ат, ал, әти, тәти, ал, әти, ат, тәти, ала. Әфәрин, Алихан, бұлдырдың. Достар, сіз үлгірдіңіз? Көрдіңіз ме біздің айлар нешік оқи? Тезден kitaplar оқи башларлар. Үйрәнейік татар тілін, әйдә! Biz дәрісімізді давам етеміз. Бүгінгі соңғы бірім. Алихан, ат сөзінде неше аваз бар? At 2. Сüleyman, ут сөзінде неше аваз бар? Ут 2. Hazır siz bu şartlar yardımında sözlerinin schemasını tüzeysiz. İhtibar, sözlük avazlarını kızıl şarlar bilen, tartık avazlarını zenger şarlar bilen bilgiliybiz. Egdəgiz gittik. Hazır tekşirəbiz. Dört bulgan bit. A harfi suzak avaz. Atı tavtak avaz. Süleyman'ın hakkında tekshirik. Meneki de dürüs. O suzuk avaz kızıl. Tartık avaz zenger. Dostlar, men bugün sizge öyküsü de hazırladım. Mine şu resimlerge qarab, onlarının schemalarını yasarga kerak. Malaylar, siz meni anladınız mı? Anladım Leyla apa. Dostlar, bugünkü sağ bulunuz. Тик-так, часики идут, раз, два, три, четыре, на урок зовут. Тезірек жиылық та, дуслар бірге, үйрәнейік татар тілін.